Жейкіні килограммы 92 сум болған писюкнің бәйесі бүгін 67 сумға түсті. Күн бағыш майы язын шоқты қимәтләніп алған еді, бүгін оның литрі орташа 101-130 сум тұра. Біз фруктыларны сотып алабыз инде, нелеріне, овощиларны шул бақшада неде өстірәбіз инде. Алай хоқлары нормально. Бейелер орта енді лилия, бүтін жерде де орта, мында ғана түгіл, бүтін жерде де орта. Мында сифаттырақ көбегені мен шушында ерім. Озық түлікке бейелер орта бекіректі өлкөнлерді зор ризасызлық тудыра. Дөге қорабыда ярмасына макарон ішләнмәләріне бәйе көтәрілген. Икмәк һәм ой продуктларына сыр эремшеккә дә бәйе артқан. Ипи бүгін 43-45 сум тұра, жейкіні 36 сум тұрған батонны бүгін 56-59 сумға сатып алабыз. Мониторинг үткәргәндә соңгы вакытта күзәтелә инде ярмалар күтәрелә. Рис, гречка, пшено, геркулес. Алар самый основной продукт була инде. Көндә ала торган кешеләр. Шуңа күрә инде 100 сумга рис күтәрелү кешеләргә кыйбатлы. Но альтернативасы бар. Жекеннәр белән чагыштырганда, 51 октябрьдә чагыштырсаң да, бәяләр төшә башладылар. Шикәргә ул 86-дан 79 сумнан булса, хәрге көндә мөсимдә 55 сумга да табыла, 72 сумга да. Җилек җимешкә бәя шул килеш күтәрелмәде дә, төшмәде дә дияргә була. Яшелчәләргә килгәндә язын кишер 78 сум торса, хәзер аның 1 килограммын 20 сумга да табырга була. Бәрәңге 19 сумнан алып 68 сум диапазонында тирбәлә. Суган һәм кәбестәгә бәяләрнең төшүе дә сөендерә. Кәбестәне җәйкене 54 сумга сатып алдык. Хәзер кибетләрдә аның килограммын 20-25 сумнан тәкъдим итәләр. Суганның килосы 70 сумга якын булса, хәзер аның бәясе кәбестәгә тең булды. Овощны әйткәндә инде бәрәңге бүгенге көндә бар ул 16 сумга да бар, 62 сумга да бар. Ул сравнение с 1 октября төште, 69-дан башлана, хәзер бүгенге көндә 62, самая высокая цена. Кәбестәләр төште, кишергә төште и суганга төште. Калганнары туралы. Бәрәңге яшелчәләрне үздерәбез, калган әйберләргә монда киләбез. Ягымлы әйбәтләр, яхшы нәрсәләр. Продукцияга бой ассортимент булганда гына бәяләр дә халыкка кулай булачак. Кибетләрдә конкуренция һәр вакыт булды. Конкуренция гади халык өчен отышлы. Халык эшсез шул ук вакытта сыйфатлы товар эзли. Сәүдә үзәкләре һәм кибетләрдә халык ихтыяҗларын канәгатьләндереп эшли белә. Мөслим эшмәкәрләре ассортиментны тоталар магазиннарда. Август-сентябрь айларында рис булмаса, макароннар булмаса, арзан бәядән нык кыйбатлыя. Бүгенге көндә тырышып табалар, алып кайталар. Мөслим прилавкаларында магазинда һәр рисның бәясе 50 сумнан да бар, 130 сумнан да бар. Основной ипи алар, инде калган продукцияларны сатып ала. Названиеләрдә ипи алып кайттык, алып кайтар. Булай бәяләргә игътибар иткәнем юк. Кирәк әйберне аласың инде хәзер. Шактыны арткан. Бу хәтле булмайды. Апельсиннар да, мандариннар да хәзер әле төшкән көтеп йөрибез. Лимоннар да бик каты арткан. Магазины белән бигрәк тә кайыр магазиннарда әз арткан, кайыр магазиннарда күп арткан. Бәяләрнең ни сәбәпле артуына төгәл генә җавап бирүче юк. Сыек май, ярма токмачларга, җиләк җимешләргә бәяләр артуына халык үзе дә сәбәпчедер. Кирәксә кирәкмәсә дә запас туплыйбыз бит. Сорау һәм ихтыяҗ булганда сәүдәгәрләрнең үз товарларына һәм продукцияләренә бәяне арттыруы билгеле шул. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.